15-17 fevralda Яшьлек biz sarayında otaqlı trener Anatoly Tarasov ismindagi Oltin Olqa Yesh hokeychilar klubining respublika final yarışlari bo'ldi. Yarışlarda Qozon, Mendeleyevsk, Opas, Buyukdov, Oznaqay, Shistay, Qo'qmara, Zeyning 14-15 yoshli yoshlar komandalari kuch sinadi. Final yarışlari ayırışa kirinki vardı. Birinchi o'ringa Qo'qmaradan Jaguar komandasi bilan Zeyning yoshlik komandasi kuch sinashdi. Zeyliler trener Aleksandr Artemyev qo'l ostida loyiqli chiqish yasadi. Turnirni yaxshi uzdirdik, disiplinali o'ynadik. Birinchi match o'yinsiz bo'ldi. Ondan biz loyiqli o'yin ko'rsatdik. Birinchi o'rin olmasak da olg'a tava xatolar ustida ishlayapmiz. Olg'a tava borashaqmiz deydi Aleksandr Artemyev. Бүләкләү тантанасында район башлыгы Разиф Кәримов, Россия Федерациясе президентының Идел буе федераль округы Татарстан Республикасы буенча баш федераль инспекторы Виктор Демидов, Татарстан Республикасы спорт министры урынбасары Илдар Садриев, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Алсу Тарханова катнашты. В этой возрастной категории. Әлеге яшь категориясында быел узган ярышта 130 катнашучы булды. Ул киренке һәм мавыктыргыч барды. Зәйлеләр аз гына калышты. Аларның уңышлары алда булсын ди Илдар Садриев. Oltin Olqa турнирына 18 ел, ул уенчыларга үзләрен күрсәтергә яхшы форсат, яхшы мөмкинлек. Уйлавымча, бу алга таба үсеш алачак. Татарстан Республикасы президенты спортка зур игътибар итә, спорт заллары төзелә, спорт белән шөгыльләнү исә яшь буында чагылыш таба ди Алсу Тарханова. Хоккей республикада популяр спорт төре. Хоккей уенына башлыча көчлеләр, җитезләр, үҗәтләр алынучан бит. Рәзимә Кашапова, Илья Казамарова, Зәй хәбәрләре.